Хайырлы кеш НТР каналында яңалыклар тапшыруы. Студияда Альбин Валиева бүгінгі шығарылышның теп темалары. Яшөсмерлерден қызыклы тәкъдимнәр. Бу проект кысаларында әлбәттә инде шәһәр турында сөйлибез. Радмир Биләев 37-нче лицей укучылары белән очрашты. Солкыннар килә, март айында нинди һава торышы булачак? Яз һәм хөрмәт билгесе. Автоинспекторлар машина йөртүче хатын-кызларга чәчәкләр тапшырдылар. Һәр яктан да уңган булган Өч Түбән Камалы ел хатын-кызы, ел ир-аты хатын-кыз карашы республика конкурсында җиңү яуладылар. Изге айда башкарылган эшләр. 5 елга бер тапкыр була торган чарау. Безнең хөрмәтле имамнар күп еллар үз авылларында хезмәт итә. Рамазан мизгелләре тапшыруының яңа чыгарылышы. Бүген Түбән Кама мэры 37-нче лицейда дәрес үткәрде. Радмир Биләев 6-нчы сыйныф укучылары алдында чыгыш ясады. Темасы шәһәр тормышы. Яшьләр җитәкчегә кызыксындырган сорауларын биреп, Түбән Кама үсеше турында яңалыклар белделәр. Очрашу шәһәр һәм кешеләр проекты кысаларында үткәрелде. Укучыларның йөзләрендә җитдилек белән ярым шаян кызыксыну. Бүген алар өчен гадәти булмаган уку көне. 37-нче лицейга Түбән Кама мэры килә. Радмир Биләев үзе дәрес үткәрә. Бу проект кысаларында әлбәттә инде шәһәр турында сөйлибез. Шәһәрнең таныклы кешеләр белән аралашалар безнең укучыларыбыз. Һәм инде менә укучыларның инде зур мөмкинлек беренчедән шәһәрнең үсеше турында, тарихы турында тагын бер тапкыр яңа белемнәр алу һәм инде үзләрен, яшьләрне кызыксындырган сорауларны бирү. Бүген менә шундый чарада без катнаштык. Минем уйлавымча, нәтиҗәсе аның бик зур булырга тиеш. Дәреснең темасы Түбән Каманың бүгенгесе һәм киләчәге. Укучылар җитәкчегә кызыксындырган сорауларын да бирәләр. Шәһәр үсешенә кагылышлы теләк тәкъдимнәр белән бер рәттән малайлар һәм кызлар шәһәр мэрының мәктәптә нинди билгеләргә укыганын, киләчәктә нинди һөнәр сайларга кирәклеге турында белешәләр. Если говорить по профессиям, которые сегодня... Әгәр бүген Түбән Камада дефицитлы һөнәрләр турында сөйләсәк, бу табиблар. Бездә бүген медицина хезмәткәрләре җитәрлек түгел. Мондый дәресләр башка мәктәпләрдә дә үткәреләчәк. Укучылар алдында төрле өлкә белгечләре чыгыш ясаячак. Очрашулар шәһәр һәм кешеләр проекты кысаларында үткәрелә. Гөлия Нигъматуллина, Гөлназ Җаббарова, Булат Зиханшин, НТР яңалыклары. Кыска вакытлы җылытудан соң республикага яңадан салкыннар кайта. Бу циклон белән бәйле. Синоптиклар фаразлавынча, март айында һава температурасы һәм явым-төшем климатик нормага якын -8 градус чамасы булачак. Иртәгә 7 мартта термометр баганалары 12-17 градус салкын күрсәтәчәк. Урыны белән буран һәм көчле җил көтелә. Киләсе атнада температура сизелерлек түбәнәергә мөмкин. 27 градуска кадәр салкын булачак дип белдерә белгечләр. Өч Түбән Камалы ел хатын-кызы, ел ир-аты хатын-кыз карашы республика конкурсында җиңү яуладылар. Үзәкләштерелгән китапханәләр системасы директоры Гөлназ Арсланова хатын-кыз мәдәният һәм рухият номинациясендә беренче урынга лаек булды. Түбән Кама нефтехим предприятиесе хезмәткәре Диләрә Якфәрова «Минем һөнәрем, минем язмышым» номинациясендә иң яхшысы дип танылды. Түбән Кама шәһәр советы депутаты, махсус хәрби операция волонтеры Лариса Нуриева хатын-кыз ел үрнәге номинациясендә билгеләп үтелде. Бүләкләү тантанасы Татарстан премьер-министры Алексей Песошин катнашында узды. Ул барлык гүзәл затларына якынлашып килүче бәйрәм белән котлады. Руль артындагы хатын-кызларга бүләккә чәчәкләр һәм сертификатлар. Дәүләт автоинспекциясе хезмәткәрләре гүзәл затларны якынлашып килүче 8 март бәйрәме белән котладылар. Инспекторлар әйтүенчә, әлеге чараның максаты бәйрәм рухы бүләк итү генә түгел, юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәү кирәклеген тагын бер кат искә төшерү. Акция ел сайын үткәрелә. Сөйләр яңалыкларыгыз, уртаклашыр хәбәрләрегез булса шалтыратыгыз, языгыз килегез. Безнең номер 8-917 90 73 077.
Халыкара хатын кызлар көне алдыннан Түбән Кама Татар дәүләт драма театры Гаяз Исхакыйның көз спектаклен тәкъдим итте. Әлеге повесть ике хатын кыз язмышын чагылдыра. Бәхетле Нәфисә тормышына Гөлсемнең фаҗигале язмышы каршы куела. Тамашачылар геройларның хис кичерешләре аша тирән һәм драматик әсәр эченә чумалар. Ул үзенең ихласлыгы белән тамашачыларның мәхәббәтен яулады. Жиденче мартта НТР каналында җиңү геройларның өйгә кайту тапшыруын карарга тәкъдим итәбез. Яңа чыгарылыш Орловлар гаиләсенә багышлана. Лариса Алексеевна һөнәре буенча СТОС рәисе, күңел кушу буенча волонтер, хәрбиләргә гуманитар ярдәм җыю белән шөгыльләнә. Солдатлар хәлен яхшы аңлый ул, үзе дә батыр йөрәкле ул үстергән. Алексей махсус операция зонасында каты яралана, озак вакыт дәвалану уза. Хәзер егет яңадан алгы сафта хезмәт итә. Тапшыру иртәгә эфирга чыга, башлана кичке сәгать 7-дә. Иртәгә Рамазан айының 17-нче көне сезгә сәхәр һәм авыз ачу вакытларын тәкъдим итәбез. 7 мартта шимбә көне кояш 6 сәгать 9 минутта чыга, сәхәр 4 сәгать 6 минутта тәмамланырга тиеш. Авыз ачу 17 сәгать 25 минутка туры килә. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Сагынып көткән олы кунагыбыз Рамазан айы җир өстенә аяк баса. Рамазан айлары mübarek olsun. Сөйкле пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям әйткән: "Сезнең арагызда яхшыларыгыз үзләренең хатыннарына һәм балаларына яхшы булганнарыгыз." Яңалыклардан соң Рамазан мизгелләре тапшыруы эфирга чыга. Район һәм шәһәр мәчетләрендә ифтар кичәләре үткәрелә. Түбән Кама мөхтәсибәте Рубах үзәге белән берлектә хәйрия ашы оештыра. Ифтарга 50-гә якын шәһәрдә чакырыла. Булар өлкәннәр, физик мөмкинлекләре чикле балалар һәм аларның әти-әниләре. Түбән Камалылар вәгазь тыңлыйлар, бер-берсенең хәлләрен белешәләр, үзара аралашалар. Тагын бер зур вакыйга Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Гулинның килүе. Булар хакында тулырак Рамазан мизгелләре тапшыруында программа Түбән Кама мөхтәсибәте белән берлектә әзерләнә. 5 елга бер тапкыр булатырга чарау. Безнең хөрмәтле имамнар күп еллар үз авылларында хезмәт итә һәм көне-төне халык өчен борчылып, мәчеттә җылы булсын дип, мәчеткә килүчеләр җан тынычлыгын табыр өчен дип алар хезмәттәләр. Алда безне 3 көнлек ял көтә. Интермедиа холдинг исеменнән барлык гүзәл затларны якынлашып килүче халыкара хатын-кызлар көне белән чын күңелдән котлыйм. Сезгә исәнлек, саулык, гаилә иминлеге, бәхет телим. Барлык теләкләрегез тормышка ашсын. Исегезгә төшерәм, безнең тапшырулар кичке 11-дә һәм иртәнге сәгать 6-да кабатлап күрсәтелә. Чыгарылышлар ВКонтакте шелтәрендәге Татар Лайф аккаунтында урнаштырылып бара. Шулай ук Макс төркемендәге рәсми аккаунтыбызга рәхим итегез. Безнең белән бергә булыгыз. Бүгенгә менә шулар, ялларыгыз күңелле һәм файдалы булсын.